Исәмсіз эфирда хабарлар студияда Индира Сайфуллина. Хөрмәтле телевизор караучылар, алдағы минутларда сіз шәһәр һәм районда булып узган вакыйгаларга кыскача күзәтү белән танышырсыз. Чыгарылышның төп темалары. Сак булыгыз, язгы ташуларда зыян күрмәс өчен республикада әзерлек чаралары башланды. Республикада ел башыннан еш өсмерләр арасында 3 суицид очрагы теркәлгән. Мортаза ауылында 8 ветеранга юбилей медальләре тапшырылды. Сак булыгыз, язгы ташу, язгы матур да күңелле дә көннәр һәркемне сөендерә. Әмма шул матур көннәрдә язгы субасулар кайберәүләр өчен зур борчу, мәшәкать алып килә. Вакытында саклык чаралары аңлату эшләре алып бару күп кенә бәлә-казалардан саклап кала. Бу хакта министрлар кабинетында да сүз барды. Белгечләр сүзләренчә, быел ташулар апрельнең 1-нче декадасына туры киләчәк. Бу хакта бүген Татарстан Республикасы министрлар кабинетында Татарстанда язгы ташуны бәлә-казаларсыз уздырып җибәрүгә багышланган чаралар турында брифингта гражданнар оборонасы эшләре һәм гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары Николай Сушко хәбәр итте. Ул муниципаль берәмлекләрнең җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, су басу куркынычы янаган торак пунктларда җирле торак, коммуналь, юл, энергетика, санитария, эпидемиология хезмәтләренең язгы ташуга әзерлегенә аерым игътибар бирергә кирәклеген әйтте. Николай Сушко сүзләренә Караганда язгы ташының актив фазасы вакытында республиканың 28 районындағы 60 кеше елгасында, 26 районындағы ношар хәлдәге 38 буасында, 34 муниципаль районындағы потенциаль яктан куркыныч булган 103 буасында тәүлек буе суның биеклеген үлчәү белән шөгыльләнә торган вакытлы 202 пост булдыру күздә тотыла. Бүген исә су басу куркынычы янаган зоналарда халыкка ашыгыч рәвештә хәбәр бирү системасы эшчәнлеге тикшерелә. Республикада язгы ташуга әзерлек чорында гидротехник құрылмаларыны түзекләндіру, елға өзәннәрін чистарту һәм тирәнәйту, ярларыны нығыту, су үткәргеч торбаларын чистарту һәм рәткә китерү буенча киң күләмле эшләр башкарылган. Гадәттән тыш хәлләр ведомствосы вәкиле муниципаль берәмлекләр җитәкчеләренә язгы ташуга комплекслы әзерлек чараларын мөмкин кадәр тизрәк төгәлләү кирәклеге турында әйтте. Моңа йөзү өчен каралган чараларны инженерлык, юл төзелеш һәм башка кирәкле техниканы әзерләү, канализацияләрне, су агызып җибәрү каналларын чистартырга, күперләрне тикшерү һәм ныгыту эшләрен башкару керә. Моннан тыш Николай Сурышко торак пунктларын янгын куркынычсызлыгына тикшерү, янгын техникасы, җиңел моторлы йөзү чаралары белән тәэмин итү һәм халык белән эшләү мөһимлегендә ассызыклады. Язгы ташу чорында Баулы районының да кайбер авылларының аерым урамнарында су басу куркынычы арта. Бигрәк тә Шалты, Татар Кандызы, Кызылъяр, Иске Чүте һәм Уба авыллары халкы зыян күрә. Татарстанда соңгы 3 ай эчендә генә дә 3 балигъ булмаган яшь үсмер үз-үзенә кул салып бу дөнья белән хушлашкан. Ә 9 яшь үсмергә вакытында күреп алып ярдәм күрсәтелгән. Балалар һәм яшь үсмерләрнең үлеме күбрәк өлкәннәрнең игътибарсызлыгы һәм хатасы аркасында. Бу хакта министрлар кабинетында киңәшмәдә сүз барды. Киңәшмә барышында суицид очраклары булган Спас, Опас районнары һәм Казан шәһәренең балигъ булмаганнар һәм аларны яклау комиссиясе белән турыдан-туры элемтә алып барылды. Алдагы мәгълүмәт Баулы районының балигъ булмаганнар һәм аларны яклау комиссиясенең 2014 елда һәм бу елның 1-нче кварталында башкарган эшләре хакында. Балаларның яшь үсмерләрнең үз-үзләренә кул салу очраклары, аларның яшь үзенчәлекләре, ата-ана белән аңлашылмаучылык, гаиләдә үги әти яки әни барлыкка килү һәм уңышсыз мәхәббәт кебек бик җитди булмаган сәбәпләр дә булырга мөмкин. Баулы районында бүгенге көндә 36 меңгә якын кеше яши. Шуларның 7539-ы балигъ булмаганнар. 2015 елның 1-нче кварталында районда балигъ булмаганнар һәм аларны яклау комиссиясе тарафыннан 10 комиссия утырышы булып узган. Шулардан 4-се балалар яшәгән урынга барып үткәрелгән. Ике киңәшмә киңәйтелгән утырыш буларак алып барылган. Комиссия утырышында 39 материал каралган. Балигъ булмаган хокук бузучыларга барлыгы 6800 сум күләмендә ата-аналарга яки балалар өчен җаваплы кешеләргә 9200 сум күләмендә штрафлар салынган. Районда социаль яктан куркыныч 44 гаилә бар. Аларда 85 кеше яшьтәге бала яши. Комиссия ел әйләнәсендә мондый гаиләләр белән төрле юнәлештә профилактик эшләр, аңлатулар алып бара.
Элегешке ауыл жерлегі башлықлары, участок инспекторлары, социаль яқылу қызметкерлері, психологлар, оқытушылар жәліп етілі. Хәр ауыл жерлегінде де үстеме комиссиялар ішіліп келе. 2015 елінің бірінші үш ойындағына да районда 17 ғайлы ұшотқа алынған. Ол ғайлылерді 24 бала есеплені. 9 ғайлы бұ вақыт ішінде ұшоттан алынған. Оннан тұштағын 52 ғайлы социаль яқтан қорқыныш болып есеплені. Оларда 97 бала яши. Әлігі ғайлылерді комиссия хәр вақыт текшіру күзету алып бара. Онда тәрбиеленуші балаларға түрлі яқлап ердем көрсетілі. 2014 елда біздің районда бір суицид шырағы, яңғын вақытында бір еш баланың ғымыры үзілуі тіркелген. Муртаза ауылының 8 тыл ветеранына да бүйік жеңінің 70 елығы оңайынан шығарылған медальлер тапшырылды. Ветеранларға ауыл мәдәниет юрдында бейрем шарасы ұйыштырылып, тонтаналы шартларда Татарстан Республикасы президенті бүлекләрі де берілді. Муртаза ауылы мәдәниет юрты үзішшенләрі ветеранларына һәм район жетекшілерін зур концерт білән қаршы алдылар. Бүгінгі күні біз тыныш, мұл тұрмышта яшауы біз білән, біз сізге бұрышлы деп башлады, өз құтлауын ауыл жерлігі башлығы Елена Зилипугина. Қызғанышқа қаршы бүгін біздің ауылда біргіне соғыш ветераны да қолмады. Құрметлі ветераннарымыз, рәхмет сізге, дейді ол. Район жетекшілері де ветераннарына тәбриклеп өттілер. Құрметлі ветераннар, ең біріншіден мен сізге жақындасып келу үшін біздің елімізді ең зор мейраммен тәбрик етемін. Сізге жан тынышып, тән сәлеметтігі тілеймін. Міне бұл мейрамға келіп жетті. Біздің қызғанышқа қарсы ветераннарымыз жылдан жыл кеме бара. Міне біздің соғыс һәм тыл ветераннары біздің районда бүгінгі күнде 899 кіші 889 кіші тәшкіл етті. Соларының соғышта қатысқандары 35, оларға теңестірілгендері 25 кіші. Қойнар құтлау сөздерінен соң юбилей медальдары өз иелеріне тапшырылды. Бейрем шарасы шей табын артында жылы мұхитта ұзды. Үлкен ештегі соғыш шары ауырлықларын өз жилкелерінде татыған опалар һәм абыйлар рәхәтләнеп, ял итеп, концерт қарадылар, жетекшілер білән оралаштылар. Ауыл жерлігі башлығы обелиск һәм һәйкәл янын түзекләндіру эшләре белән дә таныштырып өтті. Быйыл бұл юнәлештә байтақ кына эш башқарылған. Благодаря вам республика нам добавила 440 тысяч. Обелиск һәм һәйкәл янын төзекләндерүгә ауылдашлар дәүләт зур ярдәм күрсәтте. 560 мең сум акчага ремонт һәм сугышта ятып калганнар һәм аннан җиңү белән кайтканнар исемлеген яңартып куячакбыз. Элек исемлектә 108 кеше генә исәпләнгән булса, безнең эзләнүләр нәтиҗәсендә тагын 104 кеше исемен ачыкладык. Җиңү паркын тулысынча төзекләндереп 9 май көнендә тантаналы ачу булачак. Бүгін район жетекшілері де обелиск күйінде түзекләндіру ішләрі білән қызықсынды. Шынлап тәбірі де зур іш қойны. Узған атнада Муса Жәлел есіміндегі мәдәниет йортында район ара федераль салым инспекциясы семинары болып ұзды. Семинарда районның барлық ұйышма һәм учрежденияларынан хисапшылар һәм иқтисадшылар қатнашты. Семинар барышында салым органнарында 2015 елның 1 январынан кіртілген өзгәрешләр, білішмәләр тұтыруының дұрыс үрнәкләрі, узған елның декларация кампаниясы хақында тулырақ һәм аны тұтыру үрнәкләрі аңлатылды. Шулайық физик затларының кіремнәріне енді файл, салым бойынша да декларация тұтыруға практик көрсәтмәләр білән танышу мүмкінлігі болды. Хисапшылар сөзләрінше мұндай семинарлар кеңешмә һәм ашық дәресләр уздыру, оларға һәр түрлі яңалықны тизерәк үзләштіріп, дұрыс эшләү үрнәкләрін бирә. Менә мондый семинарлар сезгә нәрсә өчен кирәк дип уйлыйсыз? Дөнья кирәкме алар? Алар безгә кирәк. Безнең менә күп яңалыклар беләбез шушы семинарлар аркасында. Конечно, алар елына 2 тапкыр гына була. Күбрәк булса, конечно, безгә бик әйбәт эшебездә зур ярдәм. Индира Сайфуллина, Нәфис Газиев, Баулы телевидениесе. Ел әйләнәсе үзәк китапхана хезмәткәрләре балалар һәм яшүсмерләр өчен әдәби тематик сәгатьләр үткәрәләр. Узган атнада иҗат эшлеклесе күренекле әдип Мирсәй Әмиргә багышланган кише узды. Анда 3-нче санлы мәктәп укучылары килделәр. Мирсәй Әмир татар халкының күренекле язучысы, прозаик, драматург, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе. Ул укучыларга Агыйдел тормыш җыры Миңлекамал кебек классик әсәрләре аша яхшы таныш. Чара барышында китапхана хезмәткәрләре укучыларны аның тормыш юлы иҗаты белән таныштырдылар, әсәрләреннән өзекләр укыдылар.
Газета битлерінде һәм соңынан республика матбуғатында совет кешеләренең сугыш кырындағы һәм тылдағы батырлыкларын тасвирлаган күп санлы очерк һәм хикәяләрен бастырган. Китапхананың милли әдәбиәт бүлеге белгеше Гүлия Шәмсетдинова мондый чараларның һәрберсе мәктәп программасына нигезләнеп яраклаштырылган өстәмә материал буларак бик файдалы икәнлеген әйтеп китте. Біздің милли әдәбиәт һәм сәнгать бүлегендә 2007 елдан бирле шушы рухият клубы эшләп килә. Бу клуб ай сайын бер чара үткәрә инде. Һәрбер чара үзебезнең татар язучыларының тормыш юлы һәм иҗатына багышланган. Бүгенге чарабыз күренекле язучы Мирсәй Әмирнең тормыш юлы һәм иҗатына багышланган. Һәм бүгенге кичәгә инде безнең менә 3-нче мәктәпнең 8-нче А классы укучылары килделәр. Аларга без бүген язучының бүген кичәдә тормыш юлы һәм иҗаты белән таныштырып, китап күргәзмәләренә күзәтү үткәрәбез, шулай ук викторин үткәрәбез. Китапханада уздырылган һәр чараның эзләнүле булуы, уен һәм викториналар ярдәмендә алып барылуы укучыларга кызыклы. Алар кичә барышында тыңлап утыручы гына түгел, ә катнашучы да булалар. Бүгенге мероприятиедә без Мирсәй Әмир турында сөйләдек. Һәм дә инде аның турында без татар теле һәм татар әдәбияты телендә дә сөйләгән бар. Ну, ә бүгенге көнебездә инде без аның турында тулысынча өйрәндек. Һәм миңа бу бүгенге мероприятие бик ошады, һәм ул кызыклы булды. Викториналарда катнашып, дөрес җавап биргән укучыларга китапхана хезмәткәрләре китаплар бүләк итте. Индира Сайфуллина, Нәфис Газиев, Баулы телевидение. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәрләр иде. Алга таба сезне интернет чыганаклардан алынган һава торышы хакында мәгълүмат көтә. Бер хәдискә дә колак салыйк. Нәсел нәсәбегезне белегез, кардәшләрегезгә барыгыз. Чөнки бергә яшәсәгез дә өзелгән туганлыкта якынлык юк. Ерак торсагыз да йөрешкән туганлыкта ераклык юк. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән имин булыгыз. Бер-берегезнең кадерен белеп яшәгез. Егерме алтынчы март пәнҗешәмбе төнлә 10 көндез 1 градус салкын һава торышы фаразлана. Төнлә бераз кар, көндез аяз көн көтелә. Җил төньяктан секундына 3 метр тизлектә. Атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 747 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. 27 март җомга төнлә 20 көндез 4 градус салкын фаразлана. Яум төшүм көтелми аяз. Җил төньяктан секундына 5 метр. Атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 755 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның дымлылыгы 77%.